Soğuz halkı tarafından da remontlanan şişmeler var. Güçümüz bilen 2019 yılda redlep çıktık. Şişmeler indi varlık bir avullarda bitinde şişmelerde yok. Sularınız şişmelerini saklap Borongo'dan gelgen varıp adet şuna göre bizde özümüzün negizimiz yanında şişmeleri saklap susaytırıp motor itirip şişmegen de yakın direk kişilerimizden de barlık kişiler de şişmeye gider. Yani buranlardan da gelir şehirden başka kişiler de gelip alıp giderler. Şişmemizin suyu bittemdi. Faydalı. 1930 yılının 5. июлінде туғанмын енді. Соғыс башланғанда 11 жастайым. Мен ең ұлы балайым енді. Ұлысы болғас, меңа ауырлықта бигрәк тұра келгенді. Тасы бұлтын ташылар, ұфалар басы біле. Дегендей, анары нелерден колхоз işlerinde buluşurlar. Degендей, bәрінгі бақсаларын ішкәрсілер келмеңе тұры келгенді нетіп дегендей. Сіңлімдер, тағы 2 сіңлім бар ие, олар ешірі кейінді. Дегендей. Ярай, әпі исен сау еріп қайтпенді ол. Соғырсан обла оғанын егәзі бергенлер ие. Иркутскке қауырынан кесерге шунан ауырулар соғышқа. Обла исен сау еріп қайтты, обаға шүкір. Нетіп балаларымы қойсып тұрсам, үлсам да күнда сені жайттым деп несен бі. Аннары әрі әті қашқашса соғышның нелері бек көп болды бетін бұнышналары. Bütün нелер бұнлады. Япырақтар ашап, сірік бәрәңгілер зейіп, масыдан күмәш пішіріп ашап, шуайтып, бәжады кенбі. Ярый соңға таба зейіп келе башырағас, нелер ішләрім ендіген башта, үстіға ішләрім сабадан кынаралар зейеуріп барып, үстіна қайтып, онар 2 ауға үләшіп, нетәгірейім. Ondan sonra sonunda tağırlığa traktör brigadasında uçuşuk bulup işlerim. Dikkat edildi. Onda traktörçülerine ekmek verirler. Sonda mende uçuşuk bulgaç, bana da 10 sentler ekmek verirler. Benim Rahmet'in Nurhatlı kızı 10 sentler ekmek algan bir ауыл кішісі. Мына шунан танақларымыз тыйып кетсе, Аллаға шүкір дегендей. Ondan соң şu неден учетчиктер несіп ауыл советіне секретарь етіп қойдылар, менің депутат етіп сайлағандардан да. Шунан несіп онда ішлерім бір 5 жыл. Аннары тыныштық бір ауыл советі кес. Derleşkes, nanda bizim kızım dışarıda bittiğinde avulsa gitti. Onları nide sırak hava algın bu işlerin kimseye çıkkansa. O sak vakitte de bu kızım dışarı şuşulay bulduğunda onun ismini kızım dışarı Gülüğünde lakin yer bozulmayı kalkızımı şunda şahit ben içinde o şu şayı bugünde işlerden sonra gittiğinde neyse kalkızda işsik işler yok bizim soğuş vakitte hadi şu babası abla hatun kızlarga onları dünü boyu nelerde çünkü satırıfkılarda işleydiler ambarda Әлі неге бойда жетмейді, машинайда именберді ғысқа скамер ешниклер қойып, шайтып ішләдігінде, неге бұғышырға керек дейін бұл зағытта, әтілер сұғышсайынды, дегендей шайтып ішләп.
Безнең Кызылмиша авылы табигатьнең бик матур җиренә урнашкан. Элек ул Кызылмиша дип йөртелмәгән, Бөкмеш дип йөртелгән. Борынгы риваятлар буенча инде 13нче гасырларда ук авылыбызга нигез салынган булырга тиеш. Авылыбызда уңган булган халкы яши. Аның тип авылыбызда менә күренгәнчә Акчәчәк балалар бакчасы, мәдәният йорты һәм сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән укучылар өчен мәктәп-интернат эшләп килә. Авылыбыз халкы бердәм безнең, бик бердәм булып, мәчеткә акча җыеп, авыл халкы читтә яшәүчеләр дәгән бердәм булып, акча җыеп мәчетне ремонтладылар. Ә инде узган елны 2021дә, 21нче елларда, 20дә зират кыймасын тоттылар. Аңа матур итеп эшләп куйдылар. Ә быелгысы елда инде безнең авылыбыздан 3 егет хәрби операциядә катнашалар. Менә әле аларга инде 2 тапкыр авыл халкы бердәм булып гуманитар ярдәм җыеп җибәрделәр. Шулай ук авылыбыз инде халкы бик эшчән дип әйтеп үттем. Аларда терлекчеләр дә 5 башка кадәр мал тоткан гаиләләр дә яши. Һәм алар инде эштән соң ял да итә беләләр. Ял итү өчен алар безнең мәдәният йортына һәм китапханәгә киләләр. Мәдәният йортында инде без Алинә һәм Булат Галимовлар белән берлектә эшлибез. Мин үзем китапханәче булып эшлим. Барлык чаралар дагын бергә үткәрелә. Төрле күмәк чараларга да авыл халкы бик яратып йөри. Китап укырга инде безнең яшь буыннан алып өлкән буыннарыбызга кадәр йөриләр. Бигрәк тә инде өлкән буын китапны яратып укый. Яшь буынны китап укуга тарту максатыннан Акчәчәк балалар бакчасы балалары белән дәген бергә эшлибез. Шулай ук мәктәп-интернат укучылары да безнең алар белән дә элемтәбез нык, барлык чараларны да бергә үткәрәбез. Хәйрия өлешенә дә безнең авыл халкы инде бик теләп ярдәм итә. Менә безнең үз көчләре белән чишмә ремонтланганы 2020 елда. Шулай ук зират кыймасына дагын менә үзләре теләптеләр. Ә инде хәзер үзара салымга безнең юллар ремонтланганы, авылыбызның киләчәген менә яхшы итеп күз алу өчен юллар ремонтланды. Барлык юлларда инде ремонтланып бетә язды. Ә быелгысы елда инде безнең үзара салым кыйманы, зиратның кыймасын тотып бетерү өчен булачак, шуңа тотылачак. Яшәү өчен бетмәс көч алырга, олысына һәм кешегә, мәхәббәтле, ямьле, мәрхәмәтле туган ягы кирәк кешегә. Фәнисия Рулин шигырендә чагылганча, безнең һәр кайсыбызның яшәеше туган авылдан башлана. Шунда балачак, мәктәп еллары үтә. Ата-баба нигезе дә шушында. Борынгы риваятлар буенча безнең авыл Бөкмеш дип аталган. 1940 елда авылыбызга Кызылмиша исеме бирелә. Бүгенгесе көндә 108 хуҗалыкта 321 кеше гомер кичерә. Авылыбыздан 1 километр ераклыкта сакланып калган Йосыфҗан бин Хөсәйннең кабер ташыннан күренгәнчә, Бөкмеш авылына ким дигәндә 700 ел элек нигез салынган булырга тиеш. Борынгы бабаларыбыз бу урынга нигез салганнан соң авыл әкренләп зурая, халык саны арта. 1929 елның мартында 9 хуҗалыкны берләштергән колхоз төзелә, аңа Будённый исеме бирелә. Күпмедер вакыттан соң ат хезмәте техника белән алыштырыла, авылга беренче трактор һәм машина кайта. Авыл халкы бүгенгесе көндә дә игенчелек һәм терлекчелек белән шөгыльләнә. 1939 елда агачтан типовой мәктәп төзелә. Беренче еллардан да якынча 112 бала укыган. Бу мәктәп башлангыч белем бирү мәктәбе булып тора. Ә инде 1997 елда авылыбызда бөтен мөмкинлекләре булган 2 катлы төп мәктәп ачыла. 2014 елда балалар саны кимү сәбәпле укучыларны күрше авыл урта мәктәбенә укырга күчерәләр. Кызылмиша төп мәктәбе сәламәтлек мөмкинлекләре чикләнгән балалар өчен Саба мәктәп-интернаты итеп үзгәртелә. Мәктәп беләбрәктән халык балалар бакчасы турында да онытмый. 1979 елда балаларны сөендереп, авылның үзәгендә беренче балалар бакчасы ачыла. 2014 елда шул ук нигездә замана таләпләренә туры килгән яңа балалар бакчасы дөньяга күрә. Безнең халык диндә һәрвакыт хөрмәт иткән. 1876 елда төзелгән беренче мәчет 30 елларда туздырылса да, кабаттан 96 елның 19 апрельдә авыл өстендә беренче тапкыр азан моңы яңгырый. Авылыбыз чишмәләргә дә бик бай. Барлыгы 9 чишмә бар. Аларны авыл халкы чистартып карап тора. Быел исә авылдашлар кеше белән Гаян чишмәсе матур итеп төзекләндерелде. Авылыбызда элек-электән 10 меңгә гашыйк халык яши. Алар тырышып эшли дә, ял да итә беләләр.
69 елда төзелгән үз эченә китапханәне дә алган мәдәният йорты бүгенге көндә дә халыкка хезмәт күрсәтә. Мәдәният хезмәткәрләре кеше белән казы мәсе, кабак бәйрәме, сөмбелә бәйрәме, авылдашлар очрашуы һәм башка бәйрәмнәр гөрләп уза. Авылымда оста куллы ханымнар яши. Алар татар халкына гына хас нәзакәтлек белән матур итеп чигә. Татар халкының милли бизәкләрен үз куллары белән ясый да беләләр. Хезмәтләренең нәтиҗәсе дә күренә. Республика, район күләмендә үткәрелгән конкурсларда һәр даим призлы урыннар алып киләләр. Авылымның табигаты соклангыч матур, халкы эшкә уңган булган. Ямлы мишә буйлары, бидрә-бидрә таллары, күңелемә бигрәк якын, авылымның таңнары. Сагынырмын, саргаермын, авылым синнән китсәм, күңелемә кич дәрт тула.